Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы дуслар. Эфирда топ клип тапшыруы. Аның яңа алып баручысы мин Гөлүс Хабибрахманов булам. 8 июль гаилә көнен билгеләп үтәләр. Димәк, бу чыгарылышта җырчыларның гаиләләре белән якыннанрак танышырбыз. Башлыйбыз. Тапшыруның кагыйдәләре буенча бүген бер җырчыбыз белән саубуллашабыз. Ул Сиринә Зәйнетдинова була. Яңа җырлар белән сине кабат хит-парадта көтәбез. Уңышлар сиңа, Сиринә. Хәзер яхшы яңалыкка күчәбез. Бездә Кайнар июль премьерасы. Каршы алабыз. Бишек жарасыман Аңыламың таңнар атқаныда Таңыңнан жарам Туған яқының мұңан Шаңлап шешімәләрі ағанда Таңыңнан жарам
күңелдә генә яшисең. Келесі клипта бір гаиләнең язмышын күрә аласыз. Нинди генә сынау килсә дә, гаиләң булганда барлык авырлыкларны да җиңеп чыгып була. Ул клипны карауга күчик. Экранда Динара Сәйдбатталова. Күзін юмып қабат иске ала, әни құлы салған ұл ашларны. Сағыш тулы күзлер қотқа тоқай, күз яшьләре тамалған хатларына. Аяз күндә дулый ярсыйда, салкын җилле җанны өшетә. Тәрәзәгә карап чит җирләрдә ятим җаннар өйдән хәбәр көтә. Диеп кояш зәңгәр күктә, адымнарын санап юл буйлыйды. Әти койда диеп нәни бала, кайчан кайта ул диеп сорыйды. Күндә дулый ярсыйда, салкын җилле җанны өшетә. Тәрәзәгә карап чит җирләрдә ятим җаннар өйдән хәбәр көтә. Җаннар өйдән хәбәр көтә. Топ клип хит парадына күптән түгел килеп кушылган җырчы Айгөл Миндиярова да ныклы адымнар белән алга бара. Аның җыры ошый икән, tntv.tatar сайтына кирип тавыш бирә аласыз. Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез, әйе, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткән
Ашу деген яман шир жаннарыңны өтәме. Көнеләшмә син, көнеләшмә, усаланы бір тәшмә. Бір сүзіңі дә дұрыс түгел, ушитті бұлды дәшмә. Көнеләшмә син, көнеләшмә, усаланы бір тәшмә. Бір сүзіңі дә дұрыс түгел, ушитті бұлды дәшмә. Көнеләшмә, көнеләшмә, син мені көнеләшмә. Шын асылын аңламыйша, yok dilere бұтырма. Шушындай матур дүнияны шикілері біләні тұтырма. Көнеләшмә син, көнеләшмә, усаланы бір тәшмә. Бір сөзіңі дә дұрыс түгел, ушитті бұлды дәшмә. Көнеләшмә син, көнеләшмә, усаланы бір тәшмә. Бір сөзіңі дә дұрыс түгел, ушитті бұлды дәшмә. Дұрыс булмаған ялғаннар, барысы да уйдырма. Мәхәббәтімні сүндірмә, үз-үзіңнен туйдырма. Көнеләшмә син, көнеләшмә, усаланы бір тәшмә. Бір сөзіңі дә дұрыс түгел, ушитті бұлды дәшмә. Көнеләшмә син, көнеләшмә, усаланы бір тәшмә. Бір сөзіңі дә дұрыс түгел, ушитті бұлды дәшмә. Бір сөзіңі дә дұрыс түгел, ушитті бұлды дәшмә. Ушитті бұлды дәшмә. Ләйсән Гыймаева һәм Булат Дайрамов 3 кыз үстерәләр. Алар гаилә традицияләре буенча ел сайын җәй көне диңгезгә баралар икән. Ләкин быел бу ялны читкә куеп торалар. Чөнки олы кызлары Таңсылуны югары уку йортына кертү мәшәкатьләре белән йөрергә туры киләчәк. Ә менә 18 июльдә Ләйсән белән Булатның туй көннәре. Берәр җирдә матур итеп үткәрергә уйлыйлар алар. Әлеге зур гаиләнең матур клипларында карап үтик әле. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, жеңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәк
Рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Җырчы Алия Мөбаракова гаиләсе белән һәр вакыт кичке ашка бергә җыела торган булган. Тик аның ире хәзерге вакытта хәрби хезмәттә булу сәбәпле бу гаилә традициясе әлегә тулы составта үткәрелә алмый. Элегрәк алар Байкалда җәй көне палаткалар белән табигатьтә ял иткән. Ә кыш көне Байкалның үзендә тимер аякта шуа торган булганнар. Бу якты хатирәләр тагын кабатлансын дигән теләктә калып, Алияның клибын куеп җибәрик. Сәләмәтурым, без синең белән инде күптән таныш, һәм мин сине алып барасым килә миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт, минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағлада, минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхун. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган. Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган. Моң дарьясы ағлада, минем күңлем түреннән. Дуслар бергә шарылыйк әле, шарыларым шаны йөрәктән. Моң дарьясы ағлада, минем күңлем
Киләсе җырчы Аиданы каршылыйк. Аида үзенең абысының гаиләсе белән әнисе янында Әлмәттә күрешәләр икән. Мунча керәләр, әнисенең тәмле бәлешләрен, эшпишмакларын, гөбәдияләрен ашап күңелле ял итәргә яраталар алар. Шуннан да әни янында бик рәхәт инде ул. Алга таба дәвам итәбез. Чиратта Илмира Гыйльфанова һәм Рафил Җалалиев. Аларның гаилә традициясенә кызлары Хаятның туган көнен үткәрү дә өстәлгән. Яшь гаилә бу бәйрәмне зурлап, матур итеп үткәреп җибәрә. Балалы гаилә тормышына җайлашабыз, яңалыкларга өйрәнеп киләбез, диялар. Ә хәзер матур гаиләнең клибын рәхим итеп карагыз.
Ашуланыма қой уақытта аңыламасам сенің білән бір қазанда қойынамасам қаршы айтып хатырыңыны қолдырғанда yok сөзі білән йөрәгіңіні яндырғанда Ашуланыма юққа тіліме бәғіріміні Ашуланыма юғалтыма сені қадіріңіні Ашуланыма сабыр болсақ ұзар барда Ашуланып Яра салмаға әзиз жаныға Ашуланыма арысаң да менен бір күн менім кебек аңлый алмас сені бір күн ярларымнан шетке тоша қойшақ ағым менім дәбит болғалыдыр шундый шағым Ашуланыма юққа тіліме бәғіріміні Ашуланыма юғалтыма сені қадіріңіні Ашуланыма сабыр болсақ ұзар барда Ашуланып яра салмаға әзиз жаныға Ашуланыма кешірейік біз ялғышыларысыз Yazık болымы yazмышыларыны Бұл дүнияның қонақлары сенде менде Ашу аша Өзгәләну бізге неге Ашуланыма Ашуланыма Юққа тіліме бәріміні Ашуланыма Юғалтыма сені қадіріңіні Ашуланыма Сабыр болса ұзар барда Ашуланып Яра салмаға әзиз жаныға Ашуланып Яра салмаға әзиз жаныға Гаилә көнендә менә бу клипны һичшиксез карарга кирәк. Күпме наз, күпме ихласлылык, күпме җылылык анда. Топ клип хит парадында Салават Бинханов һәм Гүзәлем.
Bu dünyalarda min en bäxetli senin yanında. Yaşawa rahat, yaşawa yamle. Sen yasap birgen şeylerde demeli. İnşallah sözler, erkek sözleri. İnşallah gözler, erkek gözleri. İn yumuşak kullar, en iyisini in doğru yürek, en iyimdeki. Azizim diyip eytesim kile. Seni uylasam koyaştay külem. Sen yılmayganda ko'nglim yılmaya. Sen mağayganda canım mağaya. İnşallah sözler, erkek sözleri. İnşallah gözler, erkek gözleri. İn yumuşak kullar, en iyisini in doğru yürek, en iyimdeki. İnşallah sözler, erkek sözleri. İnşallah gözler, erkek gözleri. İn yumuşak kullar, en iyisini in doğru yürek, en iyimdeki. Allah'qa rahmat, eniyim barga. Minnen kızşık, enisin barda. Uzun ömürler sorum Rabbimden. Enkey min seni özlep yaratam. İnşallah sözler, erkek sözleri. İnşallah gözler, erkek gözleri. İn yumuşak kullar, en iyisini in doğru yürek, en iyimdeki. İnşallah sözler, erkek sözleri. İnşallah gözler, erkek gözleri. İn yumuşak kullar, en iyisini in doğru yürek, en iyimdeki. İn yumuşak kullar, en iyisini in doğru yürek, en iyimdeki. Рафис Калимуллин социаль шелтерләрдә үзенең тормышының иң кызык мизгелләрен күрсәтеп бара. Иҗаты да яңа җырлар, клиплар белән тулыландырып тора. Җырчының Кабат туам клипы топ клип хит парадында бүген лаеклы урынын алды. Карыйбыз. Хыялымда көтәм сине, хыялымда. Күптән инде булмасаң да яннарымда. Кабат яшәү көче табып, упкыннардан читкә чабып, тормыштан тәм сөю табып, кабат туам. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле. Кара төннәр узар әле,
беләм. Ак болытлар алып китәр үзе белән. Мин синсездә, сөюсездә яши беләм. Яшеннәрдәй яшнәп яшәр көч табармын. Кыялардан бәхет җырын мин җырлармын. Сагыш сарган көеп янган үткәннәргә ныта куям. Язлар бирер назлар белән кабат туам. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле. Кара төннәр узар әле, узар әле. Ак болытлар алып китәр үзе белән. Мин синсездә, сөюсездә яши беләм. Бәхетсезме, бәхет эзләп очкан былбыл, аның әле җырланасы җырлары бар. Язлары бар, җәйләре бар, күзләре бар, кошлары бар. Күңел бозларын эретер назлары бар. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле. Кара төннәр узар әле, узар әле. Ак болытлар алып китәр үзе белән. Мин синсездә, сөюсездә яши беләм. Ак болытлар алып китәр үзе белән. Мин синсездә, сөюсездә яши беләм. Мин синсездә, сөюсездә яши беләм. Монда артык сүзләр кирәкми. Бер җырчының исемен әйтсәм, нинди җыр җырлаячагын, нинди клип буласын сез үзегез белеп алырсыз. Димәк, каршылыйк. Шарапҗан. Ой, йөрәгем, шул йөрәгемә сердце булмады. Ой, зачем йөрәкне син минем акылдавал, ләкин кычакларга рөхсәтеңне син ни тавал. Синең биюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң, янымда син кылансаң. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң, янымда син кылансаң. Йөрәгем сикерә. Ой, кил син яныма, авызыңны папитим, йөрәгемне ачып, любовь морковь сиңа әйтим. Синең билләрең менә ичмасам аппарат, сине күрсәм мин бик рат. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң, янымда син кылансаң. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң, янымда син кылансаң. Йөрәгем сикерә.
Yüragim senin karışını korli. Sina irkelenəm Pesikke mırlı. Senin yanında Anatola Хатахандрус, Тагас Калиус, Неврус, Калирус, Парикус, Пантилус. Ой, Yüragim sikira, sen taşsan birga yanımda, sen değilsen yanımda, sen kalansan yüragim sikira, sen taşsan birga yanımda, sen değilsen yanımda, sen kalansan yüragim. Безнең социаль челтәрләр тәүлек буе эшли. Яңа чыккан тапшыруларны YouTube'та һәм tmtv.tatar сайтында карарга була. Эксклюзив яңалыкларны социаль челтәрләрдән күзәтеп барыгыз. Единственный человек, которому можно доверять все свои секреты, это муж. Он никому не расскажет. Он ведь даже не слушал. Менә бүген mesela соңга калмасаң ярамый димме син, а? Ничә мәртәбә язлар үтелгән, ничә ялгышып күңел кителгән. Дәшәмен сиңа, дәшәм иргәле, күрешмәдек соң, нигә иртәрәк? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Күпме гомерләр заяга үткән, кире кайтарып, булса икән. Ник яннарыма сыңарып килде, ник күренмәдең, син кайда идең? Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә, гомерлек ярым. Туялмый сине, күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Туялмый сине, Күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем.
Барлык катнашучыларны да искә төшереп чыгар вакыт та җитте. Берничә мизгелдән топ клип җиңүчесен дә белербез. Аяз күндә дулый ярсыда салкын җилле җанны өшетә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бер тәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Yıldızlardan birge jiyaydı biz tanışkı isimler. Düşlerimde haman seni görem, anlatamıyorum o hisler isimde. Aşılarıma yok katilime bebeğimle. Aşılarıma aldıma seni kaderini, aşılarıma sabır bulsa gozar barda, aşılarını yara salmağa siz canığa. Жылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле, кара төннәр узар әле, узар әле. Ак балаклары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биргә, янымда син бисәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Әле генә килеп кушылучыларга сәлам. Сез топ клип хит парадын карыйсыз. Без алга таба дәвам итәбез һәм киләсе резидентны каршы алабыз.
мәхәббәт килсен яңадан. Уйланамын, юксынамын сине, бер көнем юк искә алмаган. Өмет сынымы яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Өмет сынымы яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Ишет мине йөрәк тибешемне, өзмә җаным сызган бәгырене. Көтәм сине нурлы йөзләреңне, назга күмче йөрәк түременә. Өмет сынымы яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Әллә инде күзләр җаннарымда, сары яфрак гомер юлымда. Наслы язлар көтә күңел кәем, уйларымда синең турыңда. Өмет сынымы яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Өмет сынымы яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра. Ялгыз җаным синсез яши алмыйм, сагышларга син мине салма. Телевизор каршында утыручы гаиләләрне гаилә көне белән котлыйм. Дус, тату, бердәм булып яшәгез. Шушы югары нотада мин инде Гөлүс Хәбибрахманов сезнең белән саубуллашам. Бу топ клип тапшыруы иде. Киләсе атнада очрашырбыз.